Менә инде шушы сорт Надира дип атала бу. Шәмәхәт төстә. Шәмәхәт төстә дип кистереп әйтү бик үк дөрес түгел. Бу бодай соры төстә, әмма кояшта алсуланып та ала. Әлегә бу сорт сынау үтә. Аны быелдан Орша районы хуҗалыкларының берсендә үстерәчәкләр. Рафис Аксаков инде 17 ел ашлык җитештерә. Люцернаның элиталы сортларын бодайның юбилейлы Казан, Хаят, Бәрәкәт, Искадо 113-ны гел сорап алып торалар ди ул. Яңа сортка да 1 гектар җир калдырган. Орлыкны мин алып кына кайттым. Әле бу фақат шашу өчен генә. Монда тиергә дә ярамый, әле үстерергә генә кирәк. Менә инде ул Шәмәхәт исендәге бодай. Дөресен генә әйткәндә, аның туган җире итеп Эфиопияны атыйлар. Әмма моңарчыда ул Омск өлкәсендә булган, аны азык телеге өчен түгел, малга дип үстергәннәр. Хәзер инде аны кешеләргә дә яраклы итеп үстерергә ниятлиләр. Бодайны Шәмәхәт искә составында булган антоцианнар кертә. Бу күзәнәкләрнең бирешмәүчәнлеген арттыра торган матдәләр. Алар кара җиләктәге кебек үк күп түгел, әмма ипи дә җиләккә караганда ешрак ашала. Бу сортны безнең галимнәр уйлап чыгара. Нурания Василова гади сортны Омскидан алып кайтканы белән куша. Беренче чиратта бу шиш авыруына каршы көрәшә торган матдәләр. Икенче чиратта иммунитетны күтәрә торган. Тагын күп кенә авыруларга каршы тора алат. Яңа бер төкле культура дан казанган йолдыздан берни белән дә калышмый ди белгечләр. Клейковина составындагы аксым буенча алдыра да әле. Хәзер хуҗалыклар яңа сортны безнең һава шартларында сынап карамакчы. Әле моны үстереп караган булмагач, моны бик төгәл әйтеп бетереп булмый. Без инде бу сортка шулай да менә шушы булган хәтле мәгълүмат нигезендә өметләр баглыйбыз инде. Бу сорт үзен аклар дип инде. Шәмәхә бодай оныннан икмәк тә пешереп караганнар. Сорт сынатмаган, чәчүгә май башында керешергә җыеналар. Орша районыннан Алия Хайретдинова, Шулпан Касыймова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа гасыр каналында дөнья күргән җылы эзле фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар соравы буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.